Хөснетдинов Харис Мөхәммәтнурович. Ничәнче елда тудыгыз? 1974 нче ел. Елы, көне, ае? 30 сентябрь. Спектакльдә башкарган ролегезнең исеме? Рәхимҗан. Ни өчен? Ни өчен ул образ? Ул образ Рәхимҗансыз бу спектакль була алмый. Шуңа күрә шушы образ. Театрда эшләвегезнең максаты? Нәрсәгә ирешәсегез килә? Минем атылып бетмәгән йолдызларым бар әле, шуларны атыр, аттырып бетерәсем бар. Ничәнче елда театрга килдегез? Ничәнче елда? 1998 ел. Ничә яшь иде театрга килгәндә? 24 ме, 25 ме тирәләре, шул тирәләр иде. Ие. Беренче машинагызның номеры нинди иде? Сары ВАЗ двойка сары төстә. Номеры номерсыз иде ул. Ә театр автобусы Нефазның номеры нинди? Театрның автобусының номеры Лияз номерын каян хәтерлим мин аны? Туфан Имаметдинов белән күптән танышмы? Бик күптән таныш, былтыр гына таныштык. Отчествосы нинди? Ә нигә ул Тинчурин театрына килгән? Җавап бир! Именно ул Тинчурин театрына килгән ни өченме? Ул килгән нигә? Бөтен театрларда ул куеп бетерде, безнең театр гына калды, шуңа күрә безнең театрга килгән. Рәхмәт аңа.